Бу айда балигъ булмаган балаларга карата бер эш кузгатылды. Былтыр да чагыштырганда инде ул июнь аенда яшүсмер балигъ булмаган яшүсмерләргә карата бер җинаять эше. 14 июнь көнне 23:30 да Шәбез авылында яшәүче ике балигъ булмаган бала шул ук авылда яшәүче яшүсмерне сугып тән җәрәхәте китерәләр. Тиешле тәрбия буенча балигъ булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар тарафыннан июнь аенда балаларына тиешле тәрбия бирмәүче ата-аналарга карата ике административ беркетмә төзелде. Ул Актаныш ае җирлекләре һәм июнь аенда бер балигъ булмаган бала Иске Богазы һәм ике ата ана исәпкә куелды, ул килеп тора Актаныш җирлекләреннән. Район буенча законсыз аракы саталар, ә безнең бер пакет юк. Ну, алай итеп эшләп булмый бит инде. Ну, ничә әйттем инде бу турыда, әйбәтләп әйттем, әйбәт сорадым инде. Ну, булмый бит инде. Район буенча саталар, бөтенебез беләбез, ну, юк. Алдагы сыннан сотка. Ә тегесе инде ике кеше үтерде, берсен барып алдырып булмый, берсен төбенә чыгарга кирәк. Аны ярты ел булдаганы көтеп утырып булмый бит инде хәзер. Шуңа официальный да запросим, пускай бригада җибәрсеннәр, карасыннар, менә болай гына калдыра торган түгел.